Абдулла Кариев исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачы театрыны кылар бездә бүген кунакта. Инде сөйләшә башлаган идек яңа сезон, яңалыклар, яңа спектакльләр турында. Луиза, нинди спектакльләр белән быел сөендерәчәксез? Biz менә сезонга килеп кирдек инде үзебезнең узган сезон азагында күрсәткән идек шундый ачык репетициясын. Ол җилкәннәр дигән премьерабызның. Менә бу сезонга үзегез әйткәнчә йөгертеп шул спектакльнең премьерасы белән килеп кирдек. Аны театрыбызның баш режиссеры Рената Юпов сәхнәләштерде. Һәм инде Гринның мәңге үлмәс менә шушы тарихына, мәхәббәт тарихына да һәм шул ук вакытта шундый романтик һәрбер яшь йөрәкне яңадан яшәртә торган бу тарихка тамашачыларны көтеп калабыз. Һәм яңа елга кадәр без тагын чыгарырга җыенабыз. Бер премьера үзебез бик көтәбез инде аны һәм нинди премьера? Һәм тамашачылар да көтәдер дип уйлыйм, чөнки язалар бу темага Әмирхан Еники буенча. Аны безнең куячак Егор Чернышов дигән режиссер. Без әле килеп тулырак ул турыда сөйләрбез. Безнең сезгә бүген килүебезнең сәбәбе ул үзебезнең актер һәм шул вакытта театрыбызның яшь режиссерлары менә янәшәдә утыра Эльдар Гатауллин һәм Булат Гатауллинның куя торган премьералары. Менә шуны сорамакчы идем. Әйтәм, сезнең театрда баш режиссердан калган режиссерларны фамилия буйлап сайлыйлармы? Фамилияга карап. Анысы бар. Кешеләрнең башын бераз бутар өчен аларны абыйлы, энелеме, туганнармы, игезәкләрме диеп баш ватсыннар өчен. Һәм менә әйтәсем килә, без бу сезоннан башлап җибәрергә телибез шундый яңа формат. Формат дигән сүзне сез әлбәттә яратмыйсыз, ләкин мин аны кулланырга яратам. Без тагын яратмыйбыз. Бу шундый Променад һәм да тагын перформанс дигән сүзләр аларны һәм әйтәсем килә, менә бу безнең яшь тамашачыга, яшь үсмер тамашачыбызга тагын да якынаерга теләүбез. Мәктәп дәреслекләрендәге шагыйрьләр, язучыларның иҗатына шулай ук яңача карарга һәм аларны үзебез өчен тагын да якынайтырга теләүбез. Бу спектакльләр безнең фикер алышу, шундый лектория форматы белән бергә үрелеп барачак. Без мөрәҗәгать итәргә булдык. Менә 6 октябрьдә премьерасы булачак. Муса Мабит дигән спектакльнең дөресен әйткән вакытта без Муса Җәлил темасына инде калеп кысаларында моннан берничә ел элек мөрәҗәгать иткән идек һәм бу спектакльне эшләгән иде безнең Алексей Шитиков дигән яшь режиссер. Ул үзе татар кешесе булмаса да Муса Җәлил фигурасына һәм аның каһарманлык тарихына үзенчә якынайып каравы, үзенчә караш ташлавы иде. Һәм менә бу спектакльне югалтмаска булды. Аны яңартып, үзеннән яңа сулыш өстәп, безнең Булат Гатауллин әзерләде. Без 6 октябрьдә сәгать 12дә көтеп калабыз мәктәпләрне, укучыларны, укытучыларны.